Хәерле көн. Без Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты чыгарган китапларны тәкъдим итүгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Гыйбаддинов Марат Мингали улы, Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директорының фәнни эш буенча урынбасары, Захидуллин Илдус Каттус улы, Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының яңа тарих бүлеге мөдире, һәм Фәйзрахманов Илшат Җәүдәт улы, Шихабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының яңа тарих бүлегенең өлкән фәнни хезмәткәре. Марат Мингалевич, бу китапларга күзәтү ясап китсәгез иде. Бүген без берничә китапка презентация ясарга булдык. Әле бу яңа чыккан китапларыбыз, кысача каршы билгеле сәбәпләр буенча авторлары монда үзләре килә алмады. Шуңа күрә безгә туры килгән турында сөйләргә. Һәм инде бу китапларның һәрберсе ул безнең институтның эшләренең бик әһәмиятле юнәлешләрен чагылдыра. Мәсәлән, менә беренче китап Мухаммадеевның «Страницы истории татарского предмальской-купеческой династии Сайдашевых» дигән китабы, ул инде безнең институтта күп еллар буе алып барылган менә безнең рухи мирасны гына түгел, нәкъ менә безнең сәүдәгәрләрнең, эшмәкәрләрнең тарихын, аларның безнең мәдәниятыбызга, мәгариф системасына керткән өлешләрен чагылдыра торган юнәлешләрен күрсәтә. Һәм инде Сайдашевлар турында сөйләгәндә, кызганычка каршы бүгенге көндә бу нәсел бераз онытылып бара торган нәсел, аның турында бәлкем галимнәр, белгечләр беләдер, ә менә киң җәмәгатьчелек теге Юнусовларны кебек, Апанаевларны кебек бик үк белеп бетерми, әмма шулай да бу бик үз вакытында бик абруйлы нәсел, хәтта аның кайбер вакилләрен губерниянең татар губернаторы да дип йөрткәннәр, чөнки аның татар тормышына, татар җәмәгатенә булган йогынтысы шактый зур булган. Һәм инде киләчәктә без менә бу серияны дәвам итәргә уйлыйбыз, һәм инде башка безнең мәшһүр эшмәкәрләрнең, сәүдәгәрләрнең, промышленникларның биографияларын һәм аларга багышланган хезмәтләрне бастырырга уйлыйбыз. Белгәнегезчә, Казан инде күптәннән бирле татар сәүдәгәрләрнең, татар эшмәкәрләрнең бер үзәге булып торган. Монда инде бик зур капиталлар тупланган, һәм инде менә бу капиталларның бер җирдә туплануы, шулай ук инде Казанның борынгыдан ук инде бик әһәмиятле, Россиянең әһәмиятле мәгариф үзәге булуы, менә бу ике фактор инде әлбәттә ул татар дөньясында йогынты ясаган, һәм инде менә бу эшмәкәрләрнең, бу сәүдәгәрләрнең күбесе алар шулай ук меценатлар булганнар, һәм инде җәмгыять файдасына, халык файдасына, милләт файдасына, дин файдасына үзенең хезмәтләрен юнәлткәннәр, һәм инде шактый капиталларны менә бу юнәлешкә җибәргәннәр. Инде менә бу нәсел, Сайдашевлар нәселгә нигез салучы турында әйтсәк, Әхмәтҗан Сайдашев ул бик кызыклы шәхес. Хәзерге сүзләр белән әйткәндә инде ул теге self-made man дип әйтәбез без бүген. Ул үзен ясаган кеше, чөнки ул гап-гади гаиләдән, әлбәттә инде аның атасы мулла булган, һәм ул үзе бик яхшы белем алган, Күлбуй мәдрәсәсендә, андары Кышкар мәдрәсәсендә белем алган, әмма бай гаиләдән түгел, һәм инде ул үзенең капиталларын теге тиеннәп җыйган, зак еллар буенда приказчиктан башлап, андары зур сәүдәгәрләрнең ярдәмчесе булып, шулай итеп үз капиталларын җыйган, һәм инде зур гына фирмалар, хәтта корпорациялар төзегән, заводлар сатып алган. Бу инде исә менә бүгенге көндә без беләбез инде, без хәзер яңадан безнең илдә капитализм яңадан без кире кайттык бу чорга, һәм инде менә бу чорда безнең татар сәүдәгәрләре, безнең татар эшмәкәрләре ничек үскән, менә бу үсеш тарихы шулай бик кызык. Мәсәлән, без бит хәзер беләбез, бүген безнең балаларга да бу үрнәк бик әһәмиятле. Мәсәлән,
Безнең мәктәпләрдә хәтта аерым дәресләр дә уза, уроки успех дигән дәресләр, ягъни төрле мәшһүр шәхесләрне чакырып, аларның сөйләтәләр, менә без бу дәрәҗәләргә ничек җиттек. Ә менә тарихи яктан караганда, менә бу Сайдашевларның, мәсәлән, аларның үсеш тарихы шулай ук бик кызыклы һәм бик әһәмиятле үрнәк булыр иде. Кызганычка каршы советлар чорында аларны бик тәнкыйть күзлектән караганнар, теге үзләренең байлыгы турында гына уйлаган кешеләр дип инде, теге бик кырыс, бик тупас дип күрсәтергә теләгәннәр. Әмма чынбарлыкны карасак, бу алай түгел. Алар шын мәгънәдә капиталистлар булганнар. Әлбәттә, инде без беләбез, капитализм ул шундый система, анда инде эксплуатациясыз булмый һәм әлбәттә инде менә бу зур байлыклар, алар бик җиңел җыелмый, кемдер югалта, кемдер таба, шуңа күрә монда инде бик шундый четерекле моментлар да бар. Әмма шул акчаларны туплап, алар бары тик үзләре турында гына уйламаганнар, үз гаиләсе турында гына уйламаганнар, алар шулай ук халык һәм милләт турында уйлаганнар, һәм шуңа күрә инде менә Сайдашевлар алар бик актив иҗтимагый өлкәдә эшләгәннәр, шулай ук әйткәнчә меценатлар, мәдрәсәләр, мәчетләргә ярдәм иткәннәр, һәм алар инде гомумән әйткәндә бик актив гражданлык позициясендә торганнар, һәм инде менә мәсәлән Әхмәтзән Сайдашевның төп мәсләге, төп юнәлеше сәяси яктан караганда, аның инде без әйтә алабыз Россия империясында мөселман хукукларын яклау. Әлбәттә, ул консерватив шәхес булган, ул монархист булган, һәм ул инде бу дәүләтнең кануннарын хөрмәт иткән һәм патшаны хөрмәт иткән. Әмма дә ләкин менә шундый консерватив карашларда булса да, ул инде үзенең мөселман буларак башка мөселман халыкларның мәнфәгатьләрен кайтарырга тырышкан. Һәм инде шулай ук консерватив шундый дин тарафдары була карамастан да, ул шулай ук җәйтчелекне дә инкар итмәгән. Мәсәлән, безнең танылган Мөхәммәдия мәдрәсәсенә нигез салынганда бик күп өлеш керткән шәхесләрнең берсе шулай ук Әхмәтҗан Сайдашев булган. Димәк, ул бер яктан сәяси яктан ул консерватив карашларда булган, ә инде теге мәдәният, агарту якларын карасак, анда инде ул җәйтчелек тарафдары булган дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Шуңа күрә инде ул чыгарган газеталар, ул ачкан нәшриятлар, Баян-ул-Хак газетасы һәм башка газеталар, журналлар, алар инде шул заманда 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башындагы татар дөньясында зур йогынты ясаган һәм инде әлбәттә инде Иттифак аль-Муслимин партиясын искә алганда, бу партияны төзү, аны оештыру процесслары шулай ук монда Сайдашев зур роль уйнаган. Әлбәттә, бу хезмәт, бу фәнни хезмәт, аның нигезендә авторның кандидатлык диссертациясе ята, һәм инде бу хезмәтне язганда автор бихисап архив материалларын күтәргән, аны өйрәнгән, аны бу китапта тасвирлап биргән. Әмма дә ләкин мин әйтер идем, бу китап теге профессионаллар өчен генә түгел, ә киң җәмәгатьчелек, тарих белән кызыга торган киң җәмәгатьчелек өчен дә кызык буларга тиеш. Чөнки монда тарих белән кызыккан кешеләр шул заманның тормышның төрле якларын күрә ала. Монда инде теге ниндидер статистика гына түгел, нинди товарлар белән кем ничек сауда иткән генә түгел, монда без шул заманның тормышын күрәбез. Һәм инде әлбәттә инде капитализм чорына хас булган бөтен тискәре һәм уңай якларында күрәбез монда. Монда саудагарлар конкуренциядә бер-берсендә, судлашалар алар. Мәсәлән, төрле проблемалар барлыкка килә. Кемдер акча җәткә аланы бирә алмый, судка бирә. Һәм бу процесслар бик бара. Һәм инде без күрәбез, ул заманда инде теге ниндидер авторлык хукуклары дигән төшенчә булган. Мәсәлән, конкурент саудагарлар Сайдашевка, сез безнең хәзер без аны әйтер идек, теге корпоративный стиль дип әйтер идек инде. Безнең этикеткаларны копия ясап, сез теге конкуренция юлында дөрес эшләмисез дип шулай шикаят бирәләр. Һәм инде шулай ук менә приказчиклар белән хуҗалар арасы, хуҗалар гаеп итә приказчикларны, сез
сез анда керосин урлыйсыз дип, приказчиклар әйтә, юк, без урламыйбыз, сез безгә хезмәт хакын вакытында түләмисез, һәм башкалар. Димәк, бу китапта сез шулай ук инде 19 гасыр ахыры 20 гасыр башында булган татар җәмгыятенең тормышының бик шундый кызыклы моментларында күрә аласыз. Мәсәлән, ул заманда ук инде кешене кулга алсалар да, төрмәгә утыртсалар да, акча түләп, анда ниндер VIP мөмкинлекләр тудырга мөмкинлек булган. Һәм инде тагын бер кызык әйбер, һәм бу инде безнең бүгенге эшмәкәрләргә үрнәк була торган әйбер, бу инде менә бу байларның җәмгыятькә кылган хезмәтләре, һәм инде бу теге үз милләте өчен генә, үз халкы өчен генә хезмәт түгел, монда инде башка халыклар белән дә дуслыкка, башка халыклар белән уңай мөнәсәбәтле үрнәкләре дә бар. Мәсәлән, пыяла фабрикасын сатып алганда Сайдашевлар андагы булган ширкәүнең ябылуын күрәләр. Чөнки фабриканың иске хуҗасы, ул акчасы булмыйча, ширкәүне тотарга акчасы булмыйча, ул ширкәүне ябырга карар кыла. Ә инде Сайдашевлар бу фабриканы сатып алгач, алар киресенчә бу ширкәүне тотуга акча бүләләр. Һәм яңадан бу ширкәүне ачалар, һәм шулай ике мәктәп ачалар, рус мәктәбе һәм православие мәктәбе, һәм инде әлбәттә татарлар өчен мөселман мәктәбе ачалар. Бу инде һичшиксез менә бу Сайдашевларның һәм башка безнең сәүдәгәрләрнең һәм эшмәкәрләрнең социаль ролен күрсәтә ул вакытта. Әлбәттә инде бу икенче яктан аларга берничек тә бу заводта, пыяла фабрикасында эшләгән эшчеләрнең теге ничек дип әйтим инде, эксплуатацияны киметүгә комачауламаган. Чөнки без беләбез инде ул заманда әле теге 20 гасыр ахырында кебек көчле теге профсоюз хәрәкәтләре һәм башка ниләре булмас. Шуңа күрә инде хезмәтчеләрнең позициясе бик теге авыр булган, һәм алар инде төрле яклардан, матди яктан да, башка яклардан да фабрикалар хуҗаларына бәйле ситуацияда булганнар. Шуңа күрә менә бу хезмәттән без инде Казан губернасында һәм аерым алганда Казанда менә бу капитализмның үсүенә, аның бик катлаулы процесс булуына инанабыз. Һәм инде менә бу безнең атаклы, мәшһүр шәхесләребезнең берсе булган Әхмәтҗан Сайдашев һәм аның туганнары турында шактый кызыклы һәм иң мөһиме чын архив материалларына нигезләнеп язган хезмәтне сезгә тәкъдим итәбез. Рәхмәт, һәм чираттагы китапка күчик. Илдус Кутусович менә сөйләп китсәгез иде, очерки по истории Татар Центральной России 15-17 веков. Авторы хакында һәм бу китапта нәрсәләр турында сүз бара? Димәк, Валентина Вениаминовна Черновская ул көн чыгышын өйрәнүче белгеч, инглизчә һәм гарәпчә китаплар яза. Ярославльдагы пединститутны бетергәннән соң Мәскәү университеты каршындагы Азия Африка илләрен өйрәнүче институтның гарәп кафедрасында белем ала. Аннан соң инде 76 елда Египеттагы милли интеллигенция үсеше 19 йөзнең икенче яртысы, 20 йөзнең беренче яртысы буенча, аннан соң Һиндстанда барып эшләгәннән соң 1996 елда Индияда промышленность сәнәгать үсеше дигән темада докторлык эше яза. Менә аның улы өчен Һиндстанда бастырып чыгардылар инглиз телендә. Әлбәттә чыкмаган. Аннан инде 90 елларда күтәрелеш башлангач, татар агайлары һәм әбиләре мәчет ачылгач, мәчеттәге иске китапларны гарәп илмәсе белән язылган Англияны университетта укыта бит инде анда. Алып килә башлыйлар. Менә шушы хезмәттәшлек акрын гына алга барып, үсеп, үрелеп, аның шушы төбәктәге мөселманнарның тарихын өйрәнүгә тәрә. Менә 2000 елда шушындый бер нәтиҗә булып,
Аның Ярославль мөселманнары деген китабы басылып чыкты. 2010 елда Ярославльдагы татарлар төзегән мәчетнең 100 еллыгы уңаеннан ул Ярославльдагы мәчет тарихы буенча хезмәт бастырды. Ә инде 2008 елда шушы мәчетнең беренче имамы Мәхмүд Юсупов турында китап язды. Әле аны язганда Казанга килеп, без белән аралашкан, күптән килеп, без белән ЗАГСка барып, архивларны күтәреп, эшләп, бер 3 көн буе шулай маҗараланып эзләп йөргән идек. Соңыннан барыбер эзенә чыктык. Аның шушы булларның нәсел дәвамчылар Казанда яшиләр. Аның акчасы консерваториядә укыта. Илемтәне булдырып, хәзер ул килгән саен аны без генә түгел, шушы булларның нәсел дәвамчылары да олы кунак итеп каршы алалар. Әле менә бу минем яшәп алдым. Безнең татар конкретсының башкарма комитеты Ярославльдә буквально 2 сәгатьлек кенә шушы китапка үткәргән презентация һәм ул фотларны миңа җибәрделәр. Әле генә кайттым дип әйтте. Менә безнең килеп чыга бер вакытта диярлек 2 шәһәрдә шушы китапка багышланган шушындый зур чара үтә. Инде килеп китап турында, яңалыгы турында әйткәндә, беренче чиратта монда инде тарихчылар нинди яңа китап шаганатларны фәнни әйләнешә киткән дигән сорауга җавап эзлиләр. Биредә әйтергә кирәк, беренче чиратта ул димәк, монда инде сезгә тиктер ориенташу өчен китап битатла очерки по истории татар Центральной России 15-17 веков дип. Шулай итеп киң алынса да, чынлыкта анда Романов шәһәре һәм инде аның тирә-ягында урнашкан 15 гасырдан башлап Мәскәүгә хезмәткә күченеп килгән Нугай татарларының язмышлары чагылдырыла. Бу шәһәр бүген атала Ярославль өлкәсендәге Тутаев шәһәре дип. Элек аталган инде ул Романов, Борисоглебск дип. Менә шушы төбәктәге халыкның, мөселманнарның язмышларына багышланган. Менә Россия РГД дип әйтәбез инде. Архивында, үзәк борынгы актлар архивында ул шушы Романов һәм аның төбәгендәге 1620 елгы дозор книгасын таба. Аңар басылган була 1592-94 елгы писовый книгалар. Менә шушы 2 документны табу аңа шушы вакыт аралыгында йомышлы татарларның ничек итеп тормышларының үзгәрүен чагылдырган мөмкинлек бирә. Аннан соң шулай ук инде ул, мәсәлән, җир мәсьәләсе буенча мөрәҗәгать иткән патшага, патшаның җаваплары менә бәйле кагазларны күтәрә. Аннан соң шукындыра башлагач, шукындыру белән бәйле һәм аларга шукынган өчен бүләкләр бирү турындагы кагазларны күтәреп эшли. Һәм иң мөһиме, менә китап битендә ул топонимия кулланып, әйтегендә Булгар шырындагы, менә Казанны дөресрәк Булгар дәүләтен монголлар басып соң, аларның бер өлешен шушы төньяк, көнчыгыш урыс җирләренә күченүләре, бер өлешен Мишерияга күченеп яши башлауларыннан. Менә шушы әйберләрне ул шушы төбәктәге төбәкне өйрәнүчеләрнең хезмәтләрен укый. Һәм 19 йөзнең орталарында Ярославский губернский ведомостьда ул вакыттагы менә шушы Романов Борисоглебскның 17 гасыр буенча бик кызык тарихи документларын таба. Ягъни без инде академик тарихчылар аларның эшләр архив материаллары белән һәм эшләр тарихи китаплар белән. Бу краеведлар язган, ул тем более инде урысча дип әйткәндә инде газетта басылган материалларга игътибар итмиләр. Менә шушы чыганакларын табу һәм инде гомумән барлык басылган чыганакларында өйрәнеп, комплексны карап, аңа шушындай шушы бик авыр, аз өйрәнелгән, чыганаклар аз булган һәм укырга бик кыен булган документларны анализлап, шушы төбәктәге 3 гасыр дәвамындагы
мөселманнарның тарихын излекле рәвештә һәм җентекләп язып чыгарырга мөмкинлек биргән. Инде килеп, менә кыскача гына китап турында сөйләп китим. Икенче яңалык дигәннән инде. Сез беләсездер, менә шушы 15нче гасырда Нугай урдасына күченүчеләр, алар башта йөртелгәннәр татарлар дип кенә. Һәм аларны Кырымга, Нугай урдасына Мәскәү дәүләтенең вәкилләре булып, дипломатик миссия белән җибәргәннәр. Казан алынганнан соң, менә 1560 еллардан башлап, аларны дипломатик миссияне урыс боярларына йөкләп, буларны тәрҗемәче итеп, курьер итеп, шушы дипломатик миссия саклап баручылар итеп куллана башлаганнар. Һәм аларга менә шушы Россиянең социаль стратегиясенә кертеп, инде барсында йомышлы кешеләр, йомышлы татарлар, яисә зат мөселманнарын йомышлы морзалар дип әйтә башлаганнар. Һәм менә шушы вакытта күченеп килгән күренекле, анда без беләсездер инде, Исмаил белән Юсуф арасында бик каты көрәш бара хакимият өчен. Һәм менә аның ике баласы Ибрахим морза һәм Ил морза бирегә күчеп килә. Шулай ук бирегә күчеп киләләр Али һәм Айдар Кутумовлар, күренекле морзалар. Менә шушыларга 1562 елда анда Касыйм шәһәреннән 14 чакрым җирдә Ростов дигән шәһәр тирәсендә һәм шушы шәһәрнең үзендә шушы 4 кешегә Иван Грозный җир бүлеп бирә. Зур өяз инде ул. Һәм аның белән бергә, шушы 4 кеше белән бергә тагын 16 морза һәм 700 укчы, 700 сугышчы, әле аларның артында гаиләләре, әти-әниләре, балалары бар дигәндәй. Менә шул якынча 2000 кеше шунда килеп урнаша. Аларның йөкләмә шуннан гыйбарәт. Ел сайын 220 җайдакны киендереп, беренче вакытта провизия биреп, 3 ат биреп, коралландырып, гаскәргә җибәрү. Шушы анда инде Ибрахим китеп бара соңрак, анда Ил морза кала, Ил морзага 100 җайдак, Кушимовларга 125 һәм 50 җайдак. Менә шушы рәвешле алар яши башлыйлар һәм чыннан да шушы төбәктә яшәгән нугайларның, нугай татарларының яшәү рәвешен ул әйтә княжество дип, кабышк эчендә. Ни өчен? Чөнки андан җыелган барлык салымнар алар хисабына бара. Аның өстенә җирле халык, аның бөтенләр үзенең казаклары бар. Әле әсирләр бар, тагын урыслар бар, шунда крестьяннар. Алардан җыелган салымнарны алар җыеп илтеп бирәләр Мәскәүгә. Теге натуралы салымнарны әйтегендә йом белән, ит белән, йомырка белән һәм башка продукция белән булганнарын үзләре җыеп баралар. Шуңа күрә тулысы белән үзләре хуҗа булалар. Менә бу дозорный книгаларда язылган текстлардан караганда, анда инде һәр гаиләнең торган урыны. Менә бер дворда анда 5-6 гаилә тора. Шушы морза үзе аның сугышлардан алып кайткан яисә инде сатып алган әсирләре, алар литванлыклар инде күбрәк, әле аларның берүше мөселманлыкка чыгып, хәтта берүше казак булып киткән. Ну сугышчы булганнар шулай хезмәт итә башлаганнар. Файдасы сугышка җибәрергә була, үзләрендәге кешеләрне калдырып. Менә шулай итеп әйтеген Мәскәүгә тирәләп торган 3 чакрым җирдә үзләренчә яшәп барганда, аның инде ул вакытында да бу хутла саклана. Ләкин теге смутный время үткәннән соң тәхеткә Романовлар нәселе килгәч, акрын ситуация үзгәрә башлады. Беренчедән 1619 елда укыш чыга. Теге христиан диндәге булган әсирләрне тартып аларга. Аннан соң тагын берничә елдан 1621 елда моңарчы Баскак битендә алар җыеп барганнан саламнарны чыярга урыс воеводасын билгелиләр. Ягъни килеп чыга инде булай, хәзерге сыманрак. Бүтән саламнарны шул воевода алып китеп Мәскәүгә тапшыра, шуннан кайта башлый булар хезмәт хакы.
Анан инде менә Сөюш Морза үлгәннән соң, бу морзалар барысы да Сагындан Юсуповтан рәсәленә килеп чыгалар. 1656 елда аларның кулыннан шушы идарә итү алына. Барысы да бирелә урыс воеводасына. Хакимият китә. Менә шушы вакыт эчендә 1562 елдан алып 1656 елга кадәр чорны автор Валентина Вениаминовна ул татарское княжество кавычка эчендә яза, һәм инде чыннан да бүтән хукуклар ягыннан караганда алар мөстәкыйль рәвештә яшиләр. Бердәнбер хезмәтләре ул да булса шушы гаскәриләр биреп тору. Менә шушыннан соң башлана яңа этап. Бер-ике нәрсә әйтеп китим. Ул дидән гыйбарәт. Беренчедән, анда төрле провокациялар башланып, инде 17 гасырның азагында аларга ультиматум куялар. Яисә чукынасыз, яисә инде бүтән җирләрегезне һәм анда крестьяннарыгызны югалтасыз. Менә шушы рәвешле акрынлап инде ассимиляция башлана. Әлбәттә, ул бушка гына түгел, зур акчалар биреп, ахыр чиктә 18 гасырда шушы берничә йөзләп калган гаиләне бу төбәктә үзәктә калмасыннар инде мөселманнар дип, аларны Костромага күчерәләр, һәм андагы менә Подгорная татарская слобода шушы элеккеге Нугай ордасына килгән мөселманнарның яшәешен дәвам иткән урын булып тора. Бу китапның әһәмияте бер яктан караганда инде төбәк тарихы кебек, ләкин Россиянең менә йөрәгендә, үзәгендә урнашкан мөселманнар һәм булар бит элита, йомышлы морзалар белән мөнәсәбәт акрынлап хакимият көчәйгән саен шул Касым ханлыгына да, Ярославль морзаларына да, Урта Идел төбәгенә дә кулланыла башлый. Һәм әйтәсе килә, бу эшнең башының дәвамы да булыр дип уйлыйсы килә. Без инде менә Ковайтта кадәр планлаштырган конференция үткәрергә. Үзәк Россиядагы татарларның тарихы турында, әле бит менә Тверь төбәгендәге, Рязань, Курсы өлкәләрендәге татарларның тарихын өйрәнәсе бар. Менә мин уйлыйм инде бу хезмәт шушы эшне башкару юнәлешендә үзенә күрә бер методик күрсәтмәдә булыр дип. Рәхмәт. Һәм моннан соңгы заман турында Ильшат Җәүдәтович сез сөйләп китерсез. Инде народы Среднего Поволжья 16-го, начало 20 века. Бу китап нәрсә хакында? Рәхмәт, хөрмәтле җәмәгать. Бу китапны менә күрәсез, шактый калын, 500-дән артык битле китап чыгардык. Ул Евгений Иванович Чернышевның хезмәтләрен туплап чыгарган китап. Әлеге китапта автор китапка кергән мәкаләләрнең авторы турында берничә сүз. Евгений Иванович Чернышев, ул Совет чорында яшәгән галим, тарих фәне белән кызыксынып, Казанда күп еллар иялидә эшләгән галим. Ул Сембер шәһәрендә туган, 1894 елда, һәм әле бала чагы, яшьлек еллары шул Сембер шәһәрендә үткән. Һәм аның инде әле дөньяга булган карашлары да революцияга кадәрге чорда формалашкан. Әйтик, мәсәлән, ул Сембер гимназиясын тәмамлаганнан соң Казанга килеп, Казан университетында укый башлый. Һәм революция елларында туры килә инде аның укулары. Университетны тәмамлагач, үзенең шушы университетта да эшли башлый. Аны башка үзе укыткан укытучылар күреп, аның тырыш
бик тырыш студент икәнлеген күреп, бәяләп, аны калдырырга телиләр университетта. Һәм менә шулай эшли башлый ул университетта. Инде бу 20-нче еллар, 1920-нче еллар. Аның бу чорда фәнни хезмәт эшчәнлеге дә бик күп була, җәмәгать эшләре дә бик күп була аның өстендә. Тик мәсәлән, ул бер вакытта берничә вузда укыта, педагогика институтында укыта, ул вакытта Восточный педагогический институт дип атала инде ул. Шулай ук архив директоры, дәүләт архивы директоры булып тора. 20-нче елларда общество по изучению археологии, истории, этнографии җәмгыяте була. Ул аның эшчәнлегендә дә бик актив катнаша. Издатель бу җәмгыятьнең чыгарган изданияләрен редактировать итә. Шулай ук бер вакытта библиотекарда булып эшли шул ук җәмгыятьтә. Гомумән эше бик тыгыз була 20-нче елларда. Нәкъ шушы 20-нче елларда ул беренче мәкаләләрен бастырып чыгара башлый. Архив директоры булып эшләгәч, беренче мәкаләләрдә нәкъ менә архив эшенә кагылышлы, архив документларын ничек өйрәнергә, ничек сакларга кагылышлы мәсьәләләр буенча беренче басма мәкаләләрен чыгара. Аннан инде шу китапта да, яңа чыккан китапта да беренче разделы китапның кисәге, беренче кисәге нәкъ шул 20-нче елларда чыккан мәкаләләрен керттек без анда. Беренче мәкаләләре, беренче раздел «Ранние труды и формирование научных интересов» дип атала. Евгений Иванович Чернышов, ул нәкъ шул үзенең хезмәт яратуы белән фәнни дәрәҗәләргә ирешкән кеше дип әйтә алабыз аның турында. Ул әйтик, мәсәлән, ул әле Сембердәге гимназиядә укыган вакытта әллә ни аның аттестат зрелости ен карасак, әллә ни теге башкалардан айырылып торган укучы да түгел, уртача гына билгеләр алган. Казан университетына укырга килгәч тә, әле баштагы елларда әллә ни башкалардан айырылып торган студент түгел икәнлеге күренә. Тик инде шул вакытта ук аның хезмәтне яратуы, китапларны яратуы, үзенә максат куеп, яңа үзенә максат куеп, тарихка кагылышлы күп санлы китапларны укып, үз белемен арттыруы ахыр дәрәҗәдә аның зур галим булып үсеп җитүенә китерә. Оннан безнең икенче кисәге, китапның икенче кисәген аның шулай ук 20-нче 20-нче елларда басылган мәкаләләренә кагылышлы. 20-нче елларда ул актуаль булган, шул еллар өчен актуаль булган крестьян хәрәкәте турында мәкаләләр күпләп бастыра, зур күләмле мәкаләләр бастыра. Аның, мәсәлән, из истории крестьянского движения в Казанском крае в 1917 году дигән зур күләмле мәкаләләре бар. Без аларны да шушы китапка керттек.
һәм башка мәкалә. Шулай ук менә аның бик үзен турында билгеле мәкаләсе аерым брошюра булып та чыккан заманында из истории рабочих движений в России в 18 веке борьба казанских суконщиков дигән мәкаләсе брошюрасы. Өченче китапның 3нче разделы ул инде соңрак вакытта чыккан мәкаләләргә багышлана. Авторның мәкаләләре кирде. Ансы Казан губернасы, Казан Урта Идел төбәгендә 16-17 гасырларда яшәгән вакытта халык тарихы турында мәкаләләр кирде. Әйтеп китәргә кирәк, ул Евгений Иванович Чернышевның биографиясе дә бик шактый катлаулы. Мәсәлән, 1930 елда әле шулай актив эшләп торган гына вакытта аның үзен һәм аның укытучысы Фирсовны гаепләп чыгалар, буржуаз тарихчылар булар дип, троцкистская группаларга примыкать иткән булар дип, аларны тагы шул Чернышевны 1 ел следственный изоляторларда тотып, 1 елдан соң җибәрәләр. Шулай да аннан инде аңа укытырга рөхсәт бирмиләр. Шулай ул гади эшләр, гади эшче булып, төрле предприятиеләрдә Казанда яши. Biraz соңрак укытырга рөхсәт бирәләр аңа, мәктәптә укытырга. Инде сугыш елларында Казанга кайтып, Казан университетында да укытырга рөхсәт бирәләр. Чөнки бу елларда күп университет укытучылары сугышка киткән була, укытучылар җитми. Университетта укытырга Чернышев менә лайыклы дип таныла, шул университетта укыта башларга. Инде ул анда озак укытмый, тиздән Иялига күчеп, шунда башлана аның расцвет творчества дип әйтегәндә. Әйтик, бу китапка кермәде аның күп кенә мәкаләләре, нәкъ менә коллектив Татарстан асыр тарихы буенча коллектив монографиялар языла сугыштан чыгкан чорда 1948-дә, 1951 елда, 55 елларда әлеге зур күләмле коллективный монографияларда Чернышевның да өлеше бик зур, айрым разделларны Чернышев яза. Бұрынғы шырлардан алып, айрыша 17-ci, 18-ci, 19-ci ғасырларға қараған шырларны Чернышев яза. Аның нақта ең тігі специализироваться еткән юнәлеше социально-экономическая историяны, Казан губернасының социально-экономическая историясын өйрәнү була. Аның кандидатлык диссертациясы да шушы вакытка карый, социально-экономической истории Казанской губернии в 19 веке деп атала. Әлеге әйтеп, тағы істеп әйтеп кетем инде. Көп кенә язган эшләре әлеге кадәр дә әле аның басылып чыкмаган. Кулъязма рәвешендә калган эшләре шактый. Без инде бу китапта кертек кулъязмаларны кертмәдек, бары тик
илектән басылган мәкаләләрне керттек, туплап. Ансы да анын бик мөһим, чөнки алар гади күп кеше өчен доступны да түгел. Һәм бу кеше Евгений Иванович Чернышев, ул зур хезмәт куйган, нәкъ менә үзенең өйрәнгән чоры буенча ул зур хезмәт куйган тарихчы. Рәхмәт. Тәмамладым. Рәхмәт, Шәрәф әфәнде, бір-екі сөз генә әстәсем килә. Чыннан да менә бу хезмәтләр алар бик әһәмиятле, чөнки әгәр дә Чернышев турында әйткәндә, бу безнең бүгенге тарих фәненең үсешен алсак, бу аның бер нигез ташларының берсе, чөнки иң авыр совет чорларында сез ишеттегез, ничек аларны әзерлекләгәннәр, теге алар чын сез большевиклар түгел, чын марксист галимнәре түгел, алар теге жюри генә шулай кыланалар дип, чын барлыкта алар ниндидер теге яшерен эш алып баралар дип, аларны эшләрдән күп чыгарганда да, ул барыбер үзенең иманына камил булып калган һәм үзенең теге бер алынган юлына, галим буларак алынган, сайлап алынган юлыннан тайпылмаган һәм инде менә шул авыр совет чорында да ул инде ниндидер объектив тарихны мөмкин булганча язырга тырышкан. Һәм инде әлбәттә инде совет чорында язылсалар да ул хезмәтләр, алар инде хәзердә актуальлыгын юалмаган. Һәм инде тагын бер нәрсәне әйтергә мөмкин. Менә Фирсов кебек, Чернышев кебек, Худяков кебек шул заман галимнәре, алар булмаса инде әлбәттә 90нчы елда да біз инде шул югарыга менә алмас идек. Бер үрнәк кенә әйтәсем килә. Мәсәлән, Чернышев бит ул мәсәлән безнең атаклы Сәлим Хатипович Алишевның укытучысы һәм Алишев аның дәвамчысы. Шуңа күрә менә бүгенге яисә соңгы заман тарихчыларым белән монда да элемтә бар. Ә инде бу китап турында әйткәндә, аның әһәмиятен турында шуны өстәп әйтәсем килә. Бу китапта без күрәбез официаль урыс историографиясында бераз читтә калган мәсьәләләрне. Монда инде без күрәбез Россиянең борынгыдан ук күп милләтле, күп динле дәүләт булганын. Һәм инде менә бу күп милләтле, күп динле дәүләттә татарларның тоткан урынын күрәбез без бу китапта. Һәм инде һичшиксез безнең өчен бер шундый әһәмиятле юнәлеш булып тора. Менә бу татар бистәләренең тарихын өйрәнү Казанда гына түгел, Оренбургта гына түгел, Касымда, Астраханда, башка шәһәрләрдә булган бөтен татар бистәләренең тарихын өйрәнү. Чөнки без беләбез инде татарларның күпчелеге крестьян сословиесында булган ул вакытта. Әмма ул вакытта да, урта гасырларда да әле яисәндә 16-17-нче, 18-нче гасырларда инде әкрен бу шәһәр мәдәнияте, шәһәр культурасы, шәһәр цивилизациясе яңадан барлыкка килә һәм үсеш ала. Менә бу да безнең өчен бик әһәмиятле юнәлеш. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе. Гөлүзә. Хәерле көн, Татар-информ, Гөлүзә Ибраһимова. Татар сәүдәгәрләренә багышланган китаплар сериясе дәвам итәчәк дидегез. Ул серияга тагын нинди сәүдәгәрләр керәчәк? Һәм менә хәзерге көндә исемнәре онытылган нинди мәшһүр татар сәүдәгәрләре бар? Миңгәлиев, сез әйтәсезме? Димәк, сәйдәшләр алар иң мәшһүрләрнең берсе. Анда әйтегәндә шул Юнуслар буенча, яисә инде Замановлар буенча, Хуҗа Сәйитовлар буенча, менә бит инде Карл Фукс китабы бар. Укасыздар, анда бит анда 6-7 миллионерның исемен китерә. Алар барысы да беренче гел сәүдәгәрләре. Алар Урта Азияга барып, Казак таласына барып сәүдә иткәннәр һәм Россияны шул үзләренең хезмәтләре белән, үзләре приказчиклар яллап, Казан якларыннан
теге ышанычлы кешеләр дип инде туган авылларыннан хезмәтчеләр чакырып, тулы сәүдә системасын эшләгәннәр. Менә бу мөмкинлектә без күрәбез бит инде, сәүдә системасын ничек итеп тергезеп тырышалар. Булар үз көчләре белән шушы әйберне башкарганнар. Һәм инде аларның һәрберсе үз чорына өлеш керткән. Мәсәлән, инде мин әйткән кешеләр Карл Фукс вакытында яшәгәннәр. Алар нигездә мәктәп мәдрәсә ачканнар, традицион кыйммәтләрне үстергәннәр, мәчетләр төзегәннәр. Ә инде 19-нчы йылдагындагылары дөньяның үзгәртелә кирәклеген аңлап, европалашу өчен акча бирә башлаганнар. Менә һәрберсе үз өлешен урынында хезмәт куйганы өчен. Чөнки ул вакытта милли мәдәниятне үстерү тулысынча татарлар кулында булган. Ә кемнең акчасы бар, ул инде шушы тиеш һәм җаваплылыкны тоеп эшләгәннәр. Миңа калса, менә мин кыскача гына әйткәндә, безнең бүгенге менә революциягә кадәрге мәдәниятебезнең матди нигезен шушы татар сәүдәгәрләре эшләгән бер яктан матди капитал, икенче яктан шушы хәлфәләрнең, мөдәррисләрнең, татар зыялыларының риясыз хезмәте, шулар нигезендә калыплашып, европалашу инде формалашкан. Миңа калса, алар турында бит инде китаплар чыкты. Ә менә монографик дәрәҗәдә эшләү өчен, әлбәттә, яисә кандидатлык эше башкарырга кирәк, яисә инде аның буенча конференция үткәреп, шул рәвешләргә кирәк. Менә яңалык турында сөйләгәндә, шушындый сәйдәшләр нәселе вәкилләренә багышланган хезмәт, ул безнең әле бүген беренче монографик хезмәт булып тора. Киләчәктә мин уйлыйм инде хәзергә комплекслы рәвештә чырлап өйрәнербез дип. Моны беренче монографик хезмәт дип атарга була. Әйе. Беренче сәүдәгәрләргә багышланган беренче монографик хезмәт дип әйтергә була. Академиягә мәсәлән, әлегә без карадык, яучыларга багышланган китап чыкты, күрәсездер инде. Ул популяр китап. Бу моның нигезендә бит кандидатлык эше ята. Кандидатлык диссертациясе язгач, инде ул академик хезмәт булып чыга. Рахмат. Сез менә чагыштырдыгыз хәзерге һәм элекке сәүдә системасын. Менә ул вакыттагы байлар белән хәзерге байлар арасындагы нинди дә булса төп аермалык сиздегезме, игътибар иттегезме? Безнең бит инде менә төп аермалык ул җаваплы хис дип уйлыйм инде. Чөнки безнең менә бит хикмәт нәрсәдән гыйбарәт. Саят баста килгәч, ул барлык байларның байлыкларын тартып ала. Ягъни татарлар һәм башка халыклар тулысы белән дәүләттән бәйле булып кала. Дәүләттән бәйле булып калу бөтен кешене бер төрлегә, ягъни хәерчегә бүрелдерү, ул аның бик тискәре яклары бар. Менә тарих хәттерен үстерү, нәселен сифатларын барлау, миңа калса шушы яктан безгә элекке шәхси үрнәк нигезендә инде шушы элекке традицияләрне кайтарырга ярдәм итә. Ләкин һаман да менә шул менталитет дәүләт укыта, дәүләт белем бирә дигән әйбер әле яшәп килә. Степ шуны гына әйтәсем килә, чыннан да менә бу психологик зур проблема. Мин сезгә бер гади генә үрнәк бирәм. Мәсәлән, менә Сайдашев ул чыннан да бик бай сәүдәгәрләр булган алар. Мәсәлән, Казанда телефон барлыкка килгәч, беренче линияны Сайдашевлар ачканнар. Бу бит инде күрсәткеч һәм ул линия түләр өчен син бер укытучының еллык хезмәт хакын түләргә тиеш буласың ул линия белән файдалану өчен. Әмма алар аны ачканнар, чөнки алар кирәксенгәннәр. Әмма ул бит үзенең йортын гына, үзенең бизнесын гына кайтмаган. Мәсәлән, ул Думада гласный бүгенгечә депутат дип әйтеп була инде. Гласный булганда аның тырышлыгы белән татар бистәсендә юлларны төзеткәннәр, таш белән түшәгәннәр, су керткәннәр, электр керткәннәр, башка тиге уңайлыклар керткәннәр. Ә бүген менә без күрәбез, күп кенә тиге поселокларда шактый бай кешеләр яши, аларның йортлары шундый матур, машиналары бик затлы, әмма ул ничек шәһәрчекләр дип әйтик инде, торак пунктлары дип әйтик. Андагы юлларны карасагыз, ул бит искиткеч пычрак, анда асфальт кына түгел, анда гравий да юк. Димәк, менә хәзерге байларның
ул заман байлары белән психологик яктан караганда менталитет икенче. Алар үзләре яшәгән урында да берләшеп, берничә гаилә берләшеп, шул ук җүнне юл тизергә дә ниндидер бер уртак фикергә килә алмыйлар инде алар. Кызганычка каршы хәзерге байлар. Әлбәттә бөтенесе дә түгел, менә бу күренеш бик еш очрый бүгенге көндә. Ул заманда инде әлбәттә инде аларда менә Илдус Кузович әйтмешли, шул социаль җаваплылык булган. Алар аңлаганнар, без үзебез байтык, әмма бит тирә-юньдә башка кешеләр дә бар. Biz аларга ниндидер формада ярдәм күрсәтергә тиеш. Хәйрчеләргә, ятимнәргә, шул ук Сайдашевлар, алар бит төрле хәйрия оешмалары ачканнар. Ятим балаларга приютлар, теге авыру кешеләрне, карт кешеләрне карый торган йортлар һәм гомумән менә бу социаль активлык аларның ул кешеләр өчен табигый әйбер булган. Алар ничектер теге үзләрен теге күтәреп, нитү өчен түгел, реклама ясау өчен түгел, алар күңелдән хис итеп эшләгәннәр. Элек байлар әйбәтрәк булган инде. Әйбәтрәк дип әйтмәс идем мин. Ул бөтенләй башка заман булган. Чөнки менә әйтәм бит, шул ук Сайдашевлар, алар шактый кырыс халык булган. Әйтәм бит әнә, приказчиклар белән судлашып җиргәннәр, теге керосин урлый дип һәм бер анда башка бер сәүдәгәрләрне әҗәткә алган акчасын бирми дип хәтта кыйнаган уланда. Алар идеаль шәхесләр булмаганнар, фәрештә булмаганнар. Әмма алар бөтенләй башка мөхиттә яшәгәннәр. Шуңа күрә инде аларны инде без төрле яктан карарга тиеш, тискәре якларында күрергә тиеш һәм уңайлык якларында күрергә тиеш. Монда димәк, улы табит инде үзенең шәртләре булган. Мәсәлән, дәүләт менә бездә барлык авыл җирләрендәге, өй шәһәрләрендәге больницалар, аптеклар зимасты хисабына ачылган. Ягъни авыл җирләрендәге бөтен юлларны карап тору, күперләр салу барсы да хөкүмәт аны халыкка yüklәгән. Шәһәрдә шулай ук акча бирмәгәннәр бөтенләй дә. Ягъни менә шушы шәһәр халкы да, авыл халкы да аңлаганнар, үстәмә социаль дәүләт мөмкинлекләре юк. Алар үзләре акча җыеп, шуны түгел итеп бүлеп яшәргә өйрәнгәннәр. Менә ул бит теге коллективизм хисе торак пунктында булсын инде. Ул да бит әлбәттә хәзер менә әле яңа формалашып килә башлады. Менә әле шуны өстенә тагын конфессиональ аерымлыклар башланып китә. Менә без бит менә материаллар өйрәнәбез шәһәрдә булсаң. Аларның да бөтенләй моны хәйлкәннәр үзләре. Чөнки алар акча биргәннәр, теге налог түләгәннәр инде. Икенчедән өстәп түләгәннәр килеп булганда инде. Ул бит Татарстанда гына түгел. Мәскәүдә дә шундый хәл булган, бөтен ил буенча шулай барган ул. Рәхмәт. Сораулар бармы? Илсур Дусевич, сезгә тренде уйдым. Менә смута вакытында татарлар үзләрен ничек тотканнар? Чөнки ул вакытта бит әле Казанны да алган гына вакыт була. Һәм алар ул вакытта баш күтәрелешләр турында уйлар булмаганмы? Смута вакытында. Смута. Смута вакытында бит инде менә мин әйтмәдем инде. Монда Урак мырза ул теге Нугай уртасыннан алып киләләр инде заложник итеп, чукындыралар Петр итеп. Ләкин ул шушы смута башлангач, тәртип бетә бит инде илдә. Ул шушы Илши Дмитрийны үтерә. 1612 елда, ягъни шушы рәвешле Нугай татарлары инде Россия тарихында зур роль уйныйлар әле. Гомумән алганда менә бу шушы Ярославль һәм Роман шәһәрләрендәге алып карасаң, алар да инде бер Дмитрий ягына чыгып, бер Мәскәү ягына чыгып, шулай күчеп йөргәннәр. Ягъни аларның социаль поведениеларына караганда урыс боярларыннан һәм йомышларыннан бер дә аерылып тормыйлар. Безнең төбәктә ул вакытта һәм инде әйтергә кирәк әле, алар беренче опасениедә катнашалар. Шушы һәм теге ризык белән опасениягә ярдәм итәләр. Опасение ул бит инде смута вакыты, ул илнең көчсезләнгән вакыты. Тәртипсезлек башланган. Менә шул тәртипсезлек башлангач, анда бит инде менә шушы һәр төбәктә алар үзләре оеша башлыйлар. Шәһәрләрне саклау буенча, төбәкләрне саклау буенча. Бу вакытта ничектер татарларның йомышлары да
дәүләттәге менә шушы башка йомышлар кебек хәрәкәт итеп, ул вакытта инде дә булса баш күтәрүләр һәм инде мөстәкыйль дәүләт төзү турында уйлар булмый, киресенчә бу әйберне безнең төбәктәге воевода күтәрә. Чөнки аларны бөтенләй алыштырып торган 2 елдан 2 елга, я 1 елдан теге тамырланып китеп күчәмәсеннәр өчен. Ә монда алыштыручы кеше дә юк, чөнки Мәскәүдәге алыштырып тора хакимият. Ул инде шушы мөстәкыйльлек алып, шушы Казан төбәгендә дәүләт төзү фикере белән чыга. Бу инде шушы үзәктәге хакимиятның йомшавы белән бәйле. Вакытлыча гына күренеш була. Җавап бирә алдым микән? Беркадәр гаҗәп күренеш. Әйтергә кирәк бит инде менә ул теге татарлар һәр вакытта да баш күтәрү турында уйлап торган түгел. Анда бит инде аның бит нигездә булырга тиеш. Аның артында аның идеологиясе булырга тиеш. Әле бит алар көчләре күп түгел. Димәк, әле анда бит менә күп кенә восстаниелар инде Госманлылар белән, Солтаны белән килештерелә кайберләре 17нче гасырда. Ул инде шундый бер комплекслы күренеш булган дип әйтәсе килә инде. Һәм дөресен әйткәндә, анда восстаниелар була. Кайчан була теге смута беткәч, дәүләт кинәт кенә салым сала. Чөнки берничә салым җыелмый. 3 еллык салымны кинәт кенә җыя башлагач, халыкка авырлык килә. Һәм шундук монда инде теге миллидән бигрәк социаль кинәт кенә фискальный изү көчәю сәбәпле халык каршы чыга башлый. Шул рәвештә башланып китә инде. Илдус Кутусович, тагын сезгә микән Марат Мингалиевич, сезгә менә бу китапларда татарларның татар атамасы ни дәрәҗәдә кулланыла, татарларның үз атамасы нинди булган 16нчы гасырда, мәсәлән 17нче гасырда шул заманда һәм инде рус дәүләте тарафыннан алар татар дип аталган бит, аңлавымча. Үз атама ничек? Мин җавап бирә башласам, урысча инде. Беренчедән, ул вакытта халыкның бит инде беренче рәттә социаль структурасы булган менә. Йомышлылар исеменә кергәннәр 2 төрле группаны. Йомышлы татарлар, менә мен әйткән шул нугайлар, шулай башка төр Кырымнан килгәннәр дә бит шунда кергәннәр татар булган. Урта ил төбәгеннән килгәннәр дә, Астраханьнан килгәннәр дә, мишрәтләрендә бер уйлаганда йомышлы мишрәк, икенче уйлаганда шул ук киңрәк караганда йомышлы татар булган. Тагын булган йомышлы новокрещеннар. Ягъни урыс булган халыклар менә чукынсалар, йомышлы дәрәҗәсендә булган чуашлар, мордовалар һәм татарлар, алар инде новокрещен шушы гомуми исем белән йөртелгәннәр. Менә бу Шәрнушак китабында анда мәкаләсе дә бар аның. Ул бит инде беренче булып 16нчы йөзнең 2нче артысындагы һәм 17нче гасырдагы ревизия дөресәгә писовый книгалар һәм переписной книгаларны өйрәнеп чыга. Анда 16нчы йөзнең 2нче артысында менә безнең Казан артында яшәгән авылларда, ягъни безнең төбәктәге халык атаганнарын ясаклы дип. Ягъни Алтын Орда Казан халыгында вакытта ясаклы саклап калдырганнар. Алар дәүләт крестьяннары булганнар инде, дәүләт карамагандагы. Аларны атаганнар ясаклы чуваш дип баралар алар документларда. Бер авылда ясаклы чуваш та бар, ясаклы татар да бар. Менә шушы үзгәреш инде гасыр азагына, бигрәк тә 18нче гасыр башындагына ясаклы татара күчә. Менә шу сословие үзенчәлекләре алар инде галимнәрне бутамый. Фақат менә шушы инде кинәт кенә китгәч укыган кешеләр генә буталып китәргә мөмкиннәр. Димәк, акрынлап шушы атама килеп керә. Ләкин бит әле бар Урал төбәге. Анда күченгән кешеләрнең инде анда бар ясаклы татарлар башка җирләренә утыргач, яисә дәүләт җирләренә утыргач, алар типтәргә әйләнәләр. Ягъни түле башлар инде шушы дәфтәр дигән сүздән салымны түләү кагаз язылган документны дәфтәр дип илкәннәр. Һәм шуннан атала башлаган бер өлеше инде теге җирләре тормышы хәерче булганнар, алары бабыл дип аталганнар. Шул татарларның içinde чуашлар, марилар да бар. Һәм инде бер өлеше башкорт волостьларына кергәннәре әйтик инде өйләнеп, гаилә корып, туганлашып, яисә килешеп кергәннәре башкорт булып киткән. Менә шулай итеп
социаль категорияда караганда татарлар төрле катламга килеп кергәннәр. Әле берлешүендә әйтик, Екатерининка вакытында оешкан сәүдәгәрләр катламы, анда аларның шулай ук гильдия сәүдәгәрләре йөрткәннәр. Шуңа күрә монда инде менә сословиене, телне һәм теге милли үзаңны аерып карарга кирәк. Гомумән, урта гасырларда бигрәк тә инде бөтенләй бер сословиеләр бара. Анда дини фактор көчлерәк. Bu ничәнче елларда ул? Ничәнче елларда менә сез әйткән 16-нчы гасыр, 17-нче Бу гасыр. бит инде Россиядә бит менә без әйтәбез, Россия империясында гражданлык җәмгыяте булмаган. Аның беренче күрсәткече сословиеләр булу. Чөнки һәр кеше туганы кем әтиенесеннән карап, аның хукуклары билгеләнә. Һәр сословиянең үзенең хукуклары бар, бурычлары бар, һәм аннан күчер өчен нинди дә булса уңышка ирешергә кирәк. Нашул? Мөмкин булса мин истәп шуны әйтер идем, менә Черновскийны әйткәндә, аның карашы бик заманча һәм мин уйлыйм дөрес караш. Чөнки ул хәзер менә популяр булган постимперский, постколониальный караш дип әйтер идем мин аны, ул үзе алай кулланмаса да ул терминологияны. Әмма без беләбез, менә хәзерге дөньяда инде ниндидер Европа халыклары башка милләтләргә биргән атамаларны кулланмыйлар, ә ул халыклар үзләрен ничек атыйлар, шулай итеп шундый терминнарны, үз атаманы кулланалар хәзерге фәндә. Һәм Черновский да шулай ук әйтә. Biz беләбез, иске ел язмаларда, иске чыганакларда төрле татар исемнәрен бызып, анда Енейк, башка ниндер. Ул әйтә, нигә без ул борынгы язучыларның ялгыш бирелгән атамаларны хәзерге заманда, без бит инде аны беләбез, ул Енейк түгел, яисә анда ниндер не түгел, ул Хәсән мәсәлән, Гани, ни өчен без аларны ул бит татар кешеләре, ни өчен без аларны теге бызылган формада бирәбез, ә шын татар исемнәрен бирмәйбез. Бу минемчә бик теге һәм ул аны теге ниндер хиссияты миллиягә таянмый, ул аны галим буларак, объектив кеше буларак, фәнни методикага таянып яза. Ә инде шулай ук ул менә тәкъдим итә, мәсәлән, төрле татар теге дәрәҗәләрне, рангларны инде шулай ук хәзерге заман күзлегеннән карап, мәсәлән, борынгы чанакларда алар шулай ук бузылып, мәсәлән, фарсы формасында мирза формасында бирелгәннәр. Ул бит алар бит фарсылар түгел, алар бит татарлар. Татарларда ул мирза түгел, ул мурза. Шуңа күрә без аны татар формасында, оригиналь формасында кулланырга тиеш дип әйтә ул. Мин уйлыйм, менә бу караш ул әле безнең Россия фәнендә бик еш очрамый, һәм бу мин уйлыйм бик теге объектив расланган һәм бик уңай күренеш. Әгәр дә менә безнең Россия башка коллегаларда шул якын килүне дәвам итсәләр, мин уйлыйм бу бик теге әйбәт булыр иде дип уйлыйм. Бергә сөйләтим инде, менә ул зур проблеманы күтәрә, дөресен әйткәндә. Менә Лев Гумилев бар бит инде, беләсез, ул докторлык язган кандидат география буенча да, тарих буенча да. Менә ул тарих буенча, төрки халыклары буенча, төрки телләрен белмичә яклаган беренче рус кешесе. Бүгенге көндә урта гасырларда төрки халыкларын өйрәнүдә нигездә рус телле галимнәр шөгыльләнәләр. Әлбәттә, алар үзенең шәһәтләрне белмиләр. Черновская ул теге арабист буларак проблеманы күреп әйтә. Анда кіріп кетсәң, өр-яңа баштан әле безгә ул менә шушы атамаларның куллану сүзлеген эшләргә кирәк. Бер яңалык бар, конечно, менә теге. Хәзер инде исемнәрне язганда бине ибн дигән сүзләр куллана башладылар. Теге нәселен ачык язганда ул кіріп китте. Әле бу юнәлештә эшләргә дә эшләргә кирәк. Марат Мингалевич, сездән дә шуны гына сорыйм, менә татарның үз атамасы нинди булган бу тарихчылар? Аны язамы ул мәсьәләгә кузгатамы? Күзәтеләме? Микрофонга. Микрофонга. Сәйдәшевләр заманында бу бит инде Мәрҗани тарафыннан тәфсилләп аңлатылган. Монда инде Сәйдәшевләр өчен анда инде мин уйлыйм бер нинди анда проблема булмаган үз атама белән, чөнки инде
19 ғасырда мәржани мыңғар инде нықта қойған деп ойлайбыз инде. Инде иртәрәк шырда анда инде Илдус Күз әйтеп узды. Біз бит менә милләт турында сөйләшкәндә хәзерге заман төшенчәсен урта гасырларда куллана алмыйбыз. Урта гасырларда бөтенләй икенче вазгыять булган, бөтенләй икенче карашлар. Анда менә сез әйттегез инде, кабатлау була. Теге милләт беренче урында тормаган, анда дин беренче урында торган. Анда социаль бәйләнешләр, син нинди патшага, нинди ханга буйсынасың. Шуңа күрә без беләбез, кайбер милләтләр идарәче исеменә ияреп, аларның исемен алганнар. Үзбәкләр, мәсәлән, Үзбәк хан, яисә Ныгайлар, Ныгай Мирзадан, һәм башкалар. Андый үрнәкләр бик күп. Шуңа күрә менә урта гасырларда әле бу милли мәсьәләләр, милли процесслар формалашып кына барган. Әмма дә ләкин без бүген турыдан-туры әйтергә тиеш, татар халык буларак инде урта гасырларда формалашкан. Шуңа күрә безнең аның нигезе әлбәттә Алтын Урда булган. Шуңа күрә безнең бөтен Алтын Урда җирлегендә, тарихи җирлегендә яшәгән милләттәшләребез үзен татар дип атыйлар. Әлбәттә Алтын Урда таралгач, төрле башка дәүләтләр барлыкка килә. Без беләбез, һәрбер милләт, һәрбер милли үзаң астында ниндидер дәүләтчелек тора. Чөнки менә бу милли үзаң формалашыр өчен тик заманча инде теге нация дип әйтәбез инде, без аны этнос түгел, нация буларак, анда ниндидер дәүләт структурасы буларга тиеш. Һәм инде менә бу алтын чоры заманында формалашкан гомуми татар милләте, ул аның формалашуы берничә дәүләт кысаларында дәвам итә. Кырым ханлыгы узаграк була, Казан ханлыгы, Астрахан ханлыгы, Касыйм ханлыгы. Һәм инде шуңа күрә безнең барлыкка килә Касыйм татарлары, Астрахан татарлары, Кырым татарлары. Аңлашылды? Рәхмәт сезгә. Рәхмәт барыгызга. Тегелибез. Рәхмәт.